Деревня Кармышево Альшеевского района – одно из селений на берегу реки Дема, где проживают башкиры из рода Минцы-Яик-Суби. Деревни башкир-минцев издавна славятся своими мастерицами. Сокровенные узоры тканых паласов – асы – они превращают в уникальное полотно. Секреты самобытного изготовления паласа передаются из поколения в поколение. Баластың үзе 1882 еллар тирәһендә һугылган. Уны минең әбиемә, атайым белән бер туган әбиемә әсәһе биргән булган. Ул тузганда шул әбием мен монда килен булып төшкәс, ошоны һугып бирде. Менә 57 елда ана һугылган ул. Менә минең инәемнең төсе орнаменты киндә һакланһын дип китереп бирде ул аны. Той вакытында бүләк иттеләр. Безнең иң теге борынгы комартка нык ваклайбыз инде аларда. Менә әле мин аларда теге байрамнарда гына эләп. Менә бу иң кадерле ниләр. Бу үзебезнең авылның кырдан хатылып алынмаган, үзебезнең әбиләр борынгы эшләгән комартка. Свои полотна мастерицы нежно называют «асалый балас», что означает «соткан с орнаментом». Изготовить палас сложно, ведь рукодельнице постоянно приходится приподнимать основу нити, считать клетки, следить, чтобы цветная нить ровно вошла в полотно. Әйбер төрмәйләр икән балас булмаса. Төрә башлагас, кайда асалы баласын дип сорайлар икән. Булмаса хәзер сылып китәләр, миннән килеп алалар. Бирә торгайным. Бирдем. Өй сайын бишәр балас та бишәр балас. Менә 50 мәкәш бар бит монда. Алар 5 кыз, 6 сыфыр малай, 6 бала сукканмын. Аларга гына өй сайын шулай суктыралар. Исемендә язып суга дип әйтәләр. Иренмәсәң исемендә яз инде дип әйтәләр. Язып сугам инде шулай дип. Күйеугә сыкканда инәем бирне әзерләп ебәрде бит инде. Инәемдең хуккан 4 асалы баласы булды инде. Шул асалы баластар менән мине озаттырды. Ул килгәч тә стенага алып куйдым. Диваннарга ла йәелде. Элек коверлар юк иде бик. Ул балас минең өчен зур бер хазина булды инде. Асалы баласлар инде бик матур, төрле аса инде. Мастерицы строго следят за тем, чтобы древний орнамент был сохранен. «Кто нарушит осу, тот не мастер», — говорят они. Но можно ли придумать свой узор? Да, если он созвучен старинным. Удачный узор называется именем той мастерицы, которая его создала. Но таких рукодельниц среди молодежи мало, поэтому они точно копируют древние узоры. Бурынгы асаларның иң бурынгыларының береһе Бозыян аса. Шуннан иң бурынгы асаларның береһе Сулпы аса. Менә бу Сулпы асала геометрик фигуралардан тора бит инде. Һәр береһе хукканда улар ип ханап хугыла. 3 иптән бер шакмак, 4 иптән бер шакмак дип шакмакты тултырып, шулай итеп хугыла. Хәзерге заман асалары бар, улары менә мәсәлән монауга Роза асаһы, уны Шәһәрбану асаһы дип инәем атай инде. Апайым селтердән карап, үзе өстәп, япрактарын матурлап, бик матур итеп эшләгән асаһы инде аны. Сез үргескә куела бит инде хатын-кызларның, башкорт хатын-кызларның. Шул Сулпы дип кушканнар инде, бу иң борынгы асаларның береһе.
хәзерге заман менән борынгы аса бергә катнаштырып эшләгән инәемнең асаһы. Моны Гөлсем Бану асаһы дигән дә була инде. Икенче елның июнендә туганмын, миңа 2 ай ярым гына булган. Бер туган апаһына 14 яшьлек әйтәнне генә калдырган да, Таупадыга киткән бәләкәй арба һиреп, бала салып, сүпләм шаршау, сүпләм ашъяулык, шуннан тастымаллар, бала алып, кара таңнан сыкканнар, үкенде Таупадыга барганнар, уларны алмаштырганнар иреңгә, онга, икмәккә, ярмага алмаштырганнар да кайтырга сыкканнар, кискә калганнар. Шуннан соң авылдың осына килеп иткәч, уларның нәендә бер оларак кына яшьтә әби каршы сыккан. Балам кайда кайтаһың? Без әби ярак инде ул, эшегә кайтабыз дигәс туктаткан. Ана күрәһеңме? Бер кеше балта тотып урманга кирип бара, озон ти какса гына кеше. Ана улар юл басарлар. Аның иптәшләре урманда көтеп тора. Һезде улар хәзер талайлар бу игеннәрегезне алып кайта алмайсыгыз. Кунагыз бездә дип алып кергән. Бuna әйбәт кешеләр дә була бит. Алып кереп, сәй исереп, икмәкләрен дә уртаклашып, буга биреп рәхмәт әйтеп киткәннәр. Иртүк юлга сыкканнар. Овечью или козью шерсть вначале теребят, затем придут. Получается толстая нить, прочная и долговечная. Затем их красят в нужный цвет. Яркость, красота, долговечность паласа зависит от многого. Хороши ли овечья шерсть или козий пух? Сочны ли краски? Чтобы палас получился качественным, мастерицы сами пряли шерсть и красили ее натуральными красками, используя кору деревьев, траву или хну. Atahımda partahım kilerden çok. Yani kısımını yerlemeye çoktan evet olayım. Bayağı evet olsa evet edip kırsam atarım sağ olun. Başladığım bittiğini bayağı nasıl var. Şu an sokkanda bir şey edip artık soksalar. Şu çıtatlı buna. İneyim бәләкәс кенә булган сагында, ул 31-нче елга бит инде 10 яшь булганда карттайым һугышка киткән. Инәнәем 3 бала белән торып калган. Инәем инде инәһенең урындыгына кереп, шул тәбелдереккә аяк итә башлагаста бала суга башлаган. Шулай итеп беренче һуккан баласы кәзә йөненнән булган. Бик юка гына, матур гына килеп сыккан тәкә мөгезе биде асаһын куеп һуккайным ди. Шул кадерле бала, бердән-бер бала булган, яңа һугылган. Ашарга бик кәрәк булгас инде нәнәем әйткән инде әйдә баласты алып киттек хатырга. Инәем риза булмаганга микән инде үзен яртып алып киткән. Нарыстау авылыннан яулап Түбәнгә Риза авылына килгәннәр. Берәүләргә кереп, теге асалы баласты хаткандар. Хикегә яелеп калды ди, инәем әйтә, күземә яшьләр төелеп калды. Әлеге балас янып базлап ятып калды ди, аксан алып сыгып киткәннәр, икенче өйдән барып бер капсык бәрәңге алганнар шул аксага. Шуннан бәләкәй арба белән бәрәңгене йөреп кайтып киттек ди. Редко какая мастерица ткала паласы на продажу. Обычно ими украшали свои дома, дарили детям и внукам. Ведь предназначение у этих паласов особенное. Каждый орнамент имел свой смысл и свою энергетику. Уралкаем, Уралкаем, тауган Уралакай. Уралкаем, Уралкаем, тауган Уралакай. Баваттардан баваттарга осы баргандай. Баваттардан баваттарга осы баргандай. Безнең авылда һәрбер өйдә асалы баласы бар инде. Биләкләренә карап ханнарга йөртә торам, бәләки туган ханнарга йөртә торам.
Мына нисә ханап сыгарам да үзем, нисә бидәк бар, шуны ханар окшам. Еңгәләр килһә, уларга хуккан баласларла карага бара торайык. Кызыкта инде еңгәгә инде балас бүлеккәндәр. Чистят тканые полотна снегом. Это древняя традиция. Узоры словно оживают на глазах. Выразительнее становятся асы. Борынгынан килгән был. Меңәр ел элек башкортларның үзләренең биләкләре был борындан бер-берсенә передаваться ителгән. Ошуларны һөйләтергә була. Менә киләсәктә меңәр ел үтәр, үзләре һөйләп бирәсәләр. Меңләр ырыуынан яйыксыбы нәкеле түбәдәнде бит шайтып йөртәбез. Шулардан буындан буын бәйләнеп килгән иң зур олатай белән Әлшәй мәргән булган. Әлшәй мәргәндән дүрт тулы булган. Ошо ерләрдә без дин буйларын без бүлеп биргән инде балаларына. Монда Кармыш дигән улына бүлеп биргән. Тәкерсәкле малат ана шул безнең нәкел орнаменты килә. Кармыш, сурай ошо тирәләр яйыксыбы ул ошо орнамент хаклаган инде. Кешеләр җиләннәренә тамга куйганнар бит. Балаларның киемнәрендә. Барлык ошо тамганы кайдадыр бер yerендә сагылдырган. Киемендә, аяк киемендә, коралындамы, калканындамы, кулъял карсыгы бергәннәр. Ул тамга булган. Каберлекләрдә ташларга ташка куйганнар. Уны йөргәндә белгәннәр кайдан ул меңле нәселдән границаларын билдәләгәннәр. Шуның өчен балаттала сагылдырганнар инде. Башкирские осалы-паласы, их орнаменты, являются свидетелями истории народа. Жители деревни благодарны мастерицам, продолжающим это древнее ремесло. Thank you.